Тапшыруның чираттагы кытлау сәламе Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рафаэль Расим улы Давыдов хөрмәтенә яңгырый. Бүген 10 октябрь көнне ул үзенең 51 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Галия Фиатовна, кызы Диана, кияве Илдар, оныклары Булат, Амир, улы Илдар, әтисе Расим, апасы София, җизнәсе Камил кызлары белән, апасы Руфия гаиләсе белән, сеңлесе Галия гаиләсе белән, кыдагылары Наҗия Рәгибовна, Дәүләтша Шакирович Шамкаевлар, Канигәше Лилия, бажасы Рөстәм гаиләләре белән, Шурина Эльвир гаиләсе белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Атлаш, Самара, Мәскәү шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә шәшми-түкми җиткерергә тырышырмын. Якын кешебез авыл мәктәбен тәмамлап, Жадовка авыл хуҗалыгы техникумында ветврач һөнәрен үзләштерде. Укып бетергән яшь белгечне армия сафларына алалар. Ерак Германия илендә ул намуслы килеш 5 ел хәрби хезмәтен үтәп, янәдән туган авылына әти-әнисе янына кайта. Хезмәт юлын туган мәктәбендә завхоз буларак башлап җибәрә. Шул чак авылыбызның матур, эшчән кызы Газизәниебез Галия белән таныша. 1994 елда матур гаиләләрен барлыкка китерәләр. Олы сөенечләре һәм шатлыклары булып, 1 елдан соң кызлары Диана дөньяга килә. 2003 елда нәсел дәвамчылары уллары Илдар туа. Бүгенге көндә инде мин кызлары гаиләм белән Ульяновск шәһәрендә яшим. Әти-әниемне бәхетле итеп, 2 оныкларын Булат белән Амирны үстерәбез. Уллары Илдар Ульяновск шәһәрендә программистка укый. Туган өебезнең гаилә җылысын саклап, әнкәй безне һәм еракка эшкә йөргән әтиебезне көтеп яши. Әткәебез башлап Мәскәүгә, ә хәзер инде Владивостокка вахтыга йөри. Раббым аны үзләре фәрештәләр саклап йөртсеннәр иде. Газиз кешебез, кадерле әтиебез, туган көнең белән. Шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында тормыш юлларың иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, хәләл җифетең, әниебез белән хәерле, тыныч картлыкта гомер ит. Без сине бик яратабыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Синең кебек сабыр, мехрибанлы, саф күңелле кешеләр бик сирәктер. Син безнең таянычта, ышанычта, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең. Барыбызда мең рәхмәтләр укып озын гомер телибез. Күңелемнең түренә тирән сеңгән ул исем. Җанкаема нур өргән, тормышыма юл биргән сөекле якын кеше. Әткәем, син кадерлем, якты кояш күгемдә, нур сибелә өемә, рәхмәт әйтеп сөенәм шат булып гомеремә. Узса да күп көннәр, күп еллар үтсә дә, җылы хисләр кимеми, мәхәббәтем сүрелми. Син калдың күңелемдә мәңге-мәңге яшь килеш. Искә алып хөрмәтле бакчаңда шытып үскән синең иң татлы җимеш. Хөрмәтле Рафаэль Расимович, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Сагынып яңа йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен, яшьнәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сәлам килә үзең юк, өзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син
кирәк. Яратулы караштан гөлләр үсә тизрәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Йөгереп менәр идем, таулары биегрәк. Шунда бергә менәр өчен миңа бары син кирәк. Авыр чаклар килгәндә булырмын сиңа терәк. Сынауларны узар өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бер йөрәк. Иң бәхетле